Айлык үлем буена буенча килгәндә, ай эчендә барлыгы 66 баш терлек үтердек. Монда инде былтыргы белән чагыштырганда, былтыр 58 баш иде. Монда безнең үлемне киметүчеләр агрофирма Актаныш, агрофирма Чишмә, Тамыр, Нурбаян, Нур, Чишмә, Ташкын, Алга былтыргы уровеньда калды. Калганнар инде бозау үлемен, терлек үлемен арттырдылар. Ел башына килгәндә, монда әйтеп китәргә кирәк, тоже ел башыннан 131 баш терлек үтердек. Былтыр 128 баш иде, 3 башка артты. Монда тоже киметкән хуҗалыклар безнең агрофирма Актаныш, Башак, агрофирма Чишмә, О Чишмә, О Алга, Нигез, Нурбаян, Ташкын былтыргы уровеньда. Инде үзегез белеп торасыз, быел февраль салкын булды, катып үлгән бозаулар да булды. Монда инде катып үлгән бозауларны ул погода условиясенә гына әйтеп булмый. Монда кешенең факторы да дип әйтергә кирәк, күрәләтә туган бозауны үлгәне генә. Шул сәбәпле теге ашатулар да, салкын сөтләр белән дә туры килергә может инде. Инфекционный, хәзерге моментта мин инфекционный чир күрмим бозауларда. Если хуҗалыкта врач бар икән, бөтен профилактический эшләре эшләнеп бара икән, без өч-дүрт төрле профилактический кем анда бу шыллар белән эшләй. Андый схема да бар, безнең комбовак схемасы да бар, төрле схема белән любой врачка, любойына бирелгән. Шуны вакытында вакциналар кайтып, шуларны вакытында эшләп барсак, мин үлеп еще да кимер димәм. Процентка килгәндә инде, былтыргы белән быелгы процент икесендә дә 5,4 чыкты инде проценты. Монда динамикасы Башакныкы минус 4,8, агрофирма Чишмә минус 4,7, агрофирма Актаныш минус 3,8, Алга 0,8, Чишмә 0,7. Так, калганнары безнең артып китә инде уже процент. 9,4-кә хәтлек, безнең Сафныкы 9,4, Чиялек 9, Чиялекнеке инде чынлап та туган бозаулары салкынлыкта төште аларның, эчтә түгел бит инде, үлгән бозаулар монда, яшь бозаулар. Тауның 5,4, Наратлы 3, Әнәк 2,6, Нур 2,3, Ташкын 2,1, Тамыр 1,9, Эконом 1,9, Нигез 1,6, 0,3, Нурбаян. Выбраковкага килгәндә, барлыгы инде безнең 13462 савым сыеры һәм буаз тана дибез бит инде. Январь-февраль аена без барлыгы 424 баш терлек җибәрдек бу сыерларны. Бу процентка килгәндә 3,1 процентка тәшкил итә. Средний норматив алганда безнең сөт 3500 тонна сөт биреп барганда бер сыерга еллык 20 бәйле сыер 20%, бәйсез сыер 21%-ка тәшкил итәргә тиеш дип барабыз инде. Шуңа үзебезнең цифрларны күреп, менә еллык ай саен күпмедер процент биреп, еллык күпме сыерны җибәрергә була дип әйтәм. И күпме терлекне калдырырга була, күпме терлек кимиячәк шушы хисаптан үзебезнең цифрларны карап. Так, анализ ВВТ килгәндә менә без 24 форма буенча алдык 988 баш терлек җибәрдек дип. Безнең 24 нигә ВСД Меркурий буенча яздык 582 башка. Монда 406 башка Меркурий ветеринарка язылмады. Кая киткән бу сыерлар? Моның эчендә инде бәлки үлем дә бардыр, әйтеп китәргә кирәк. Безнең аны иң күбе Нурбаян 77, Таң 56, Агрофирма Нәк 42, Агрофирма Актаныш 36, Тамыр 32, Чишмә 26, Нур 25, Башак 25, Агрофирма Чишмә 23, Саф 21, так, Наратлы 19, Эконом 12, Нигез 9, Чиялек 3 башка разница бирә. Так, сөт буенча без инде Хәзер сөтләрне айга өч тапкыр тикшерәбез дидек бит инде. Среднем алганда безнең соматический клетка, менә үзегезнең таблицада күрәсез, среднем 750-дән арттырмаска дибез бит инде. Шуңа бу инде моның бөтен соматика клетка шул ук әйтелгәнчә мастит та бәйле, шул ук аппаратларның чисталыгы да бәйле, дояркаларның сыерга килгәндә чисталыгы, салфеткалар белән эшләү, бөтенесе дә бәйле инде.